Культура яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Азнакайда Бөек Ватан сугышы ветераны истәлегенә стела ачылды. Яңа Кәшер авылында әлмәтлеләр балалар сабан туен үткәрде. Әлмәтлеләр шахмат һәм шашкада осталыкларын күрсәтте. Азнакайда Бөек Ватан сугышы ветераны юридик фәннәр кандидаты РСФСРның атказанган юристы Идият Хамидуллинның якты истәлегенә стела ачылды. ТССРның элеккеге прокуроры Идият Хамидуллинны искә алырга район җитәкчелеге, Татарстан прокуроры урынбасары Юлия Наумова, республиканың көньяк-көнчыгыш районнары прокурорлары, тармак ветераннары килгән иде. Шәһәр прокуратурасы алдында узган чарада безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Люди моего поколения защитили честь и независимость отчизны, разгромили немецких фашистов, восстановили из пепла и руин наши города и села, народное хозяйство, создали фундамент могучего государства. Я счастлив и горд тем, что отношусь к этому поколению. Так писал Идият Халилович Хамидуллин. Идият Хамидуллин районда тирән эз калдырган шәхес. Ул 1958 елдан Азнакай КПСС райкомының беренче секретарида була. Прокурор булып 20 ел буе эшләгән. Безнең өчен барыбыз өчен дә зур горурлык хисләре. Азнакай халкы аны белергә тиеш. Шуңа күрә без аны искә төшерергә тиеш һәм безнең рәхмәтләребезне җиткерәбез. Тантанада Идият Халил улының туганнары, бергә эшләгән хезмәттәшләре дә катнашты. Безнең прокуратура, милиция, суд органнары белән правоохранительный органнар дип әйтелгәндә бик тә мәгънәле дөрес эш алып барды, тырыш иттереп. И от нашей семьи, от нашего рода я хочу передать всем азнакаевцам, всем, приезжим гостям, всем госслужащим, работникам прокуратуры. Огромное спасибо, что не забываете. Әгәр исән булса, Идият Хамидуллинга 100 яшь тулган булыр иде. Аның турында якты истәлекләр азнакайлылар күңелендә мәңге сакланыр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясе. Җәйге чорда Татарстанда җитештерү, төзелеш һәм күчемсез миллек, фән һәм мәгариф, сәламәтлек саклау тармаклары эшче кадрларга аеруча зур кытлык кичерә. Бу хакта Татар-информ агентлыгы Татарстан Республикасының хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгына сылтама белән хәбәр итә. Ихтыяҗ аеруча җитештерү тармагында зур биредә 7200 кеше таләп ителә. Төзелеш һәм күчемсез миллек өлкәсендә 3100, мәгариф һәм фән өлкәсендә һәм сәламәтлек саклау тармагында 1800 белгеч җитми. Транспорт өлкәсендә эшләргә теләүчеләргә 1500 вакансия бар. Моннан тыш сату һәм көнкүреш хезмәте күрсәтү өлкәсендә 1,10 вакансия исәпләнә. Азык-төлек сәнәгате, консалтинг тармакларында да кадрларга кытлык күрсәтелә. Айлык хезмәт хакыннан тыш кайбер эш бирүчеләр социаль пакет сыйфатында туклануын компенсацияләү, вакыты алымы белән эшкә китерү яки юл хакын компенсацияләүне, өстәмә медицина иминияттен карьера баскычы буйлап югары күтәрелү мөмкинлеген һәм социаль чаралар тәкъдим итә. 20 район, 20 лагерь. Беренчеләр вакытын яшьләр автобус туры Татарстан районнары буйлап сәяхәт итә. Шушы көннәрдә Бөгелмәгә әлеге тур белән алдынгылар хәрәкәте волонтерлары килде. Алар Губин исемендәге һәм Сосновка лагерьларында уеннар, флешмоблар һәм очрашулар аша ял итүче балаларны хәрәкәтнең эшчәнлеге һәм юнәлешләре белән таныштырды. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Хәрәкәттә бәрәкәт, алдынгылар хәрәкәте волонтерлары балалар белән танышуны иртәнге зарядкадан башлады. Алдынгылар хәрәкәте флешмобы программасында хәрәкәттә бул уены, кичке чара һәм бәйрәм ахырында стартин форматындагы дискотека планлаштырылган. Шулай ук программада бию, җыр, фотосурәт, шигырь яки сәнгать әсәре ярышлары да бар. Бу инде 12-нче лагерь була. Алдагысында безне 8 лагерь көтә. Алар арасында Казан да бар, Апас да бар. Бусында инде Казанның теге якларына барырбыз дип өметләнәбез. Беренчеләр вакыты дип исемләнгән автобус туры Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәтенең алдынгылар хәрәкәте төбәк бүлеге белән берлектә уза торган яңа проект. Аның ярдәмендә Татарстан Республикасының җәйге лагерьларында ял итүчеләр үз үсеше өчен яңа чикләр ача, кызыклы спикерлар белән очраша һәм аралаша ала. Беренче максатыбыз безнең алдынгылар хәрәкәте белән балаларны таныштыру, аларга нәрсә турында икән сөйләү. Һәм дә алар ягыннан инде безгә карата кызыксыну була икән, аларны уятырга булышу һәм дә инде аларга ярдәм итү. Ничек, кайда заявка бирергә мәсәлән, кайсы сайтларда
нинди конкурслар буласын карауына. Һәм дә булса, аларның белән инде үзләренең эшкә тойгысы бар икән, яки берәр кечкенә бала җырчы буласы килә икән, я биюче буласы килә икән. Ул районында үзе нәрсә эшли ала аның өчен, һәм аңа кем ярдәмгә килә ала, шул кеше шәхес булу өчен. Шунда балаларга сөйләү, аларны таныштыру һәм инде аларның сорауларына җавап бирү безнең төп максатыбыз. Автобус турының беренче тукталышы Губин исемендәге лагерь. Биредә 600 бала ял итә. Алар кунакларны җылы каршы алды. Вообще, ребятам спасибо, что приехали к нам, Бугульминский муниципальный район. Сегодня лагерь имени Губина. Целый день, полный распорядок, начиная от зарядки, заканчивая свечкой. Ребята будут полностью весь день с нашими детишками. Вообще, по программе очень крутая, насыщенная программа. И, в принципе, я думаю, будет всем интересно познакомиться со всеми 13 направлениями движения первых. Икенче көнне автобус туры Сосновка лагеренә юл алды. Әлеге яшьләр автобус турының сәяхәте моның белән генә тәмамланмаячак. Көз көне алар үз географияларын киңәйтәчәкләр һәм республиканың барлык районнарына да чыгачаклар. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Жей айрыша бәйрәмнәр матур хатирәләр белән истә кала торган ел фасылы. Бигрәк тә балалар җәйге айларны ярата һәм улларга аларга бәйрәм күтәренке кәеф бүләк итеп үзләре дә рәхәт хис кичерешләр тоя. Бүген иртә белән Яңа Кәшер авылында олы йөрәкле әлмәтлеләр хәйрия концертын уздырды һәм сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре чикле кешеләр һәм опекун гаиләләр өчен бәйрәм оештырды. Үз мәшәкатьләреңне читкә куеп, игелекле эшләр белән шөгыльләнү, ярдәм һәм игътибарга мохтаҗ кешеләрне кайгырту күркәм гамәл дип саный бәйрәмнең оештыручылары. Решили сделать доброе дело, подарить праздник, подарить частичку добра, любви детям. У нас возникла такая идея провести праздник, подарить праздник людям. Мы обратились к главам сельсовета, и так как здесь глава первая, кто откликнулся, пошел навстречу, поэтому мы и пришли сюда. Бәйрәмгә килгән һәркем үзенең мөһимлеген күрә һәм сизә алды. Биредә балалар өчен сабын күбеге тамашасы оештырылган иде. Скрипкада уйнау, җыр бию дә мулдан булды һәм рухи азык, иҗат сәнгатькә якынаю мөмкинлеге бүләк итте. Моннан тыш сәламәтлеге ягына мөмкинлекләре чикле балаларга бүләкләр дә өләштеләр. Мы пригласили с города Альметьевска, у нас приехали музыкальная группа с ДК Невче, с музыкального училища преподаватель на скрипке будет играть на альте. Хореографический коллектив, просто ребята, которые поют. Ну, мы кинули клич, кто желающий выступить на концерте, есть ли такие, и откликнулись. Мондый чаралар әлбәттә мөһим. Биредә балалар һәм әти-әниләр үзара таныша, фикердәшләр таба ала. Сәламәтлеге ягына мөмкинлекләре чикле балаларның әниләре сүзләренчә, үзенчәлекле сабыйларга дуслар табу авыр һәм һәрберсе күбрәк дуслары булу турында хыяллана. Кояшлы балалар арасында актив тормыш алып баручы, бию, җыр, спорт белән шөгыльләнүчеләр дә юк түгел. Физик үсеш балаларны уңай якка үзгәртә ди әти-әниләр. Лина Хәсәншина, Айдар Кәбиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясе хезмәткәрләре автотранспорт предприятиесе оешу көненә багышланган чара үткәрде. Быел компания хезмәткәрләре арасындагы традицион спартакиада Карабышта узды. Ярышларда безнең төшере төркемедә булып кайтты. Соңгы 3 елда Татнефть компаниясенең автотранспорт предприятиесе оешу көне спорт эгидасы астында уза. Предприятие хезмәткәрләре җәйге спартакиаданы көтеп алып, уеннарда рәхәтләнеп катнашалар. Проведение таких мероприятий сплачивает нашу команду, то есть единая команда, и мы достигаем единых целей, поставленных перед нами ПАО «Татнефть» в целом. В спортивной жизни участвуют все. Если коллектив здоров, значит и производительность труда большая. Быелгы җәйге спартакиада гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне бәйрәмендә үткәрелү сәбәпле автотранспорт предприятиесе хезмәткәрләрен генә түгел, аларның туганнарын да җыйды. Ярыш дәвамында җылы гаилә атмосферасы сакланды.
Спартакиадада барлыгы 5 команда катнашты. 4 автоколонна һәм ремонт һәм механика остаханәсе уннан артык номинациядә гер, эстафета, аркан тартында ярыштылар. Монда очрашулар булган спорт сәләтләрен күрсәтергә мөмкинлек бирә. Бегаем эстафету, 3 года первое место занимаем. Тем же составом практически каждый год, пока люди у нас сохраняются. Работаем, бегаем. Эти соревнования, наверное, рассчитаны на объединение вообще коллектива в общем и в целом в предприятии. И на спортивные достижения все-таки. Балалар өчен дә аниматорлар күңелле конкурслар оештырган иде. Алар биредә истәлекле бүләкләр ота алды. Сәламәтлекләре шикле, әлмәтлеләр өчен бәйрәм программасы калабызда да оештырылачак. 14 июльдә Татарстан нефтенә 60 ел исемендәге Мәдәният һәм ял паркында балалар өчен традицион кече сабан туй узачак. Ул иртәнге 9 сәгатьтә башлана, анда теләгән һәркем коляскада узышу һәм кул көрәше буенча ярышларда катнаша ала. Бәйрәм кунакларын спорт, күңел ачу уеннары, иҗади остаханәләр, шәһәр һәм район коллективлары катнашында бәйрәм концерты Бирлек Азәрбайҗан диаспорасыннан тәмле пылау көтә. Сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре шикле кешеләр иртәгә Мирас спорт сауыктыру комплексында бочча спорт уены буенча ярышларда узачак. Бүген исә сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре шикле әлмәтлеләр шахмат һәм шашкада осталыкларын күрсәтте. Әлбәттә, сәламәтлеге ягыннан мөмкинлекләре шикле кешеләр өчен шәһәр район күләм чаралар үткәрү мөһим. Мондый чаралар күтәренке кәеф бүләк итә, үсештә булырга ярдәм итә һәм өйдән чыгу өчен тагын бер сылтама булып тора. Калабызның спорт сауыктыру үзәгендә дә, гомумән районыбызда да сәламәт кешеләрнең дә, мөмкинлеге шикләнгәннәрнең дә спорт белән шөгыльләнергә теләге бар икән, җае да юк түгел. Сегодня у нас собрались люди с ограниченными возможностями для игры в шашки и шахматы. То есть 4 категории заболеваний. Это лица с нарушением интеллекта, лица с нарушением опорно-двигательного аппарата, зрения и слух. Кеше сабан туйның оештыручысы Әлмәт районы социаль яклау идарәсе, ә бүген узган шахмат шашка ярышының оештыручысы районыбызның физик-культура, спорт һәм туризм идарәсе. 14 числа у нас пройдет сабантуй для людей с ограниченными возможностями, который пройдет в городском парке, торжественное открытие в 10 часов. Приглашаем всех участников на данное мероприятие. Шахмат шашка ярышы гадәти кануннар буенча узды. Иң яхшыларны 14 июль җомга көне бүләкләячәкләр. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.